Башкортстан, Татарстан, сәлем. Sorry. Кешеләр бик тиз китеп баралар. Барлай ялтыр. Короче, нәрсәкәй. Бик кызык инде. Комментарийлар сездән килә. За дигән башкортлар, татарлар да чыга башлады, Аллага шөкер. Вот. Главное бирешмәскә, алга атларга. Шулай. Безгә дә җиңел түгел. Без моны чит илдә уйлыйсыз, рәхәт теге качып китеп рәхәт яшибез дип уйлыйсыз моны. Ну, главное, әлхәмдүлилләh, зинданда түгелбез. Аллага шөкер. Но рәхәт, конечно, өйдә. Өйең булса. Но монда бит